Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламе Ульяновск шәһәренә аша. Бүген күктә янган якты йолдыз сыман матур булган нәни милләттәшебез Шарипова Алина Раил кызы 4 яшьлек тулган көнен каршылый. Шушы күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны әтисе Раил Рафаэлевич, әнисе Гөлнара Рәшитовна, апасы Римма Рафаэлевна, абыйсы Ринат Шәүкәтович, әбисе Сажидә Софиулловна, икенче әбисе Зифа Абдулкадировна котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Алиночкабыз, аңламасаң да, үсеп җиткәч бу видео язманы әти-әниең күрсәтерләр дип өметләнеп, сагылмалы котлау хаты язарга булдык сиңа, балакай. Күз нурыбыз, безне шатландырып яшәүче татлы җимешебез. Әкрен генә үсеп, матур кыз булып җитешеп киләсең. Балакайыбыз, ятлар түгел, кайчак үзебез дә артык сыкланып карагач, күз тимәсен әле дибез. Син күпләрнең хыялыгына булган матур кызчыгыбыз. Йөзең айдай, сүзең балдай, тавышың чишмәдәй җылтырый. Яратуыбызның көчен белсә идең син. Ихластан кызыбыз сиңа бәхет телибез. Балачагың иң озыны, иң матуры булсын. Әткәң-әнкәң өчен горурлык, безнең өчен җан куандырырлык бала булып үз. Балакаем, оныгым Алиночка, дип дәвам итә хатны әбиең Сажидә. Бүген синең матур туган көнең. Бездән еракларда яшәсәң дә мин синең барлыгыңны онытмыйм. Синең хакта гел уйлап, гел кайгыртып яшим. Синең югарыга илткән һәр адымыңа шатланам. Алиночка, бу авыр тормыш юлында очраган начарлыкка юлыкма. Әти-әниең белән гел янәшә булып, аларга һәм без әбиләреңә дә киләчәктә ярдәмче булып үз. Без дә синең бәхетеңә куанып яшик. Алинаның күзләреннән шатлык бөркелеп тора. Синең бүген бәйрәмеңдә өебез шау-гөр тора. Күрәсеңме, нинди шатлык син китердең тормышка? Насыйп итсен сиңа үскәч, ирешергә уңышка. Юлларыңда фәрештәләр саклап йөртсен балам. Шатланып, кытлап мин сине пәп итеп үбеп калам. Тәпи басып, матур итеп йөрисең әкрен генә. Синдәй балалар туа ул тик меңнәргә бер генә. Күз тимәсен, бәхетле бул, саулыкка туйынып яшә. Әти-әниең, әбиләрең булсыннар гел янәшә. Туган көн шатлык китерә, әгәр йылмая белсәң. Юк бардан да чын күңелдән син рәхәтләнеп көлсәң. Балачагың онытылмаслык серле әкият булсын. Бәйрәмнәрең мөгъҗизага, сәер шатлыкка тулсын. Асыл кызчык булып үсеп, безне шатландыр әйдә. Теләкләрне кабул итсин әлеге зур бәйрәмдә. Кадерле Алиночка, туган көнең котлы булсын. Алдагы җырны да бәйрәмеңә бүләк булып кабул ит. Кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Худайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Теләк,
сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле, язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым.